Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in amma ba'd. Bütün galamlarni yo'qdan bor qilib, bizlarni ni'matlantirib, rizqlantirib turuvchi, birdan bir Robbimiz, birdan bir ilahimiz bo'lgan Alloh subhanahu va taolaga aytgan hamd, sana, maqtovlarimiz bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Elhamdülillah cemaat Mevlid ayı ciddi. Bu mübarek ulug' ay. Bu ay nereden ibaret degende birinchidan cemaat bu ayni Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dunyoga kelgan. Bu şatlıklı ay. Çünkü Allah subhanahu wa ta'ala cemaat bizga sizning bilan birga jibarda Peygamberni, Rasulni, ol Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemni. Subhanallah cemaat. Agar da biz qarasak, biz har vaqt sizning bilan adam bolalara muhtoj, bu da bo'lsa o'rnakka ham Peygamberimiz bizga bo'lib tura eng ulug' o'rnak. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o'zi da Qur'oni Karimda da aytila, ul da bo'lsa аңардан so'ng бүтән bir payg'ambarda, bir rasulda bo'lmayacak. Шуңа күрә cemaat, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin hadis şeriflari onun sünneti ul kıyamet gününe xatli. Şuna göre cemaat elhamdülillah biz sizning bilan elhamdülillah biz onun turmuşun bilamiz. Bizga onun hadisleri kelib jetdi. Onun sünneti ham bizning burishimiz nida deganda ul şuшы Mevlid ayın yaxshi etib, durust etib o'tkazib jibaru. Ham endi Mevlid oyindagina tugul, qaybirlari aytirga mumkin. Siz menga Mevlid oyina shul hatto zo'r e'tibor berasiz deb qolgan oylarda yo'q. Mu'min musulmon kishisi ul qolgan oylarda da Peygamberimizning sunnatine zo'r e'tibor bera, onun so'zlarına, onun hadislarına. Ama lekin bu ayda biz sizning bilan shotlanamiz. Eng birinchisi narsa ishlaymiz deganda salavatlarni orttirishga kerak. Allahumma salli ala Muhammad deb aytirga kerak. Alloh taolaning elchisine salavatlar shulay etib aytirga. Yeyse uzunchalarini o'qirga, namozda o'qiganlarin ham shulay etib biz Peygamberimiz sallallohu alayhi va sallamga shulay salavat aytamiz. O'zimiz da jamoat shuning bilan bek zo'r ajr savobli bo'lamiz. Alhamdulillah. Peygamberimiz sallallohu alayhi va sallamga nega biz salavat aytirga tiyishmiz deganda aymi? Onu Alloh tilab jibardi. Qur'oni Karimda aytila, biz onu Rasulni Muhammad sallallohu alayhi va sallamni jibardik, shu dunyoga rahmat etib, rahmatan lil alamin deb aytila. Rahmat etib jibarildi, qarag'iz ali. Shundan da Peygamberimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam kishilik dunyosini ko'rsatdi. Ul da bo'lsa nechik etib yasharga, shunday niq etib butun yoqlab da o'rnak bo'ldi. Qoriqayi g'ibodatda Peygamberimiz sallallohu alayhi va sallam bizni o'rgatdi. Qur'onda aytila, namoz o'qig'iz deb. Peygamberimiz sallallohu alayhi va sallam bizga o'rgatdi, nechik etib namoz o'qirga. Subhanallah. Ona albatta birinchi Jibril alayhissalom farishta biz o'rgatdi. Onarasin ul sahabalardan mana alhamdulillah ul endi bizlarga da kelib jetdi. Shunga ko'ra alhamdulillah bu eng ulug'i bizga berilgan ul namoz jamoat. Peygamberimiz bizga onu o'rgatdi. Shunga ko'ra jamoat namoz bizga bera tinchlik, namoz bizga bera rahatlik, namoz bizni o'rgatdi sabrlikqa. Ham Peygamberimiz aytdi, as-salatu mi'rajul mu'mini dedi. Namaz ul müminning mi'raji dedi. Namaz o'qib biz savobli bo'lamiz. Alloh subhanahu va taolaga jamoat yaqinayamiz. Ham endi jamoat shulay yo'q. Peygamberimiz sallallohu alayhi va sallam bizga g'ibodatdagina tugul, dunyoviy aybirlarda da o'rnak bo'ldi. Qarag'izali bo'lsin ul g'oilada bolalarga qaratan endi bo'lirga aybit. Mana g'oilada Peygamberimiz sallallohu alayhi va sallam bizni o'rgatdi sabrlikqa. Sabır bulurga, yaxshi yoqlarni gina qararga, bo'laklarni berirga, halal jifatlarga, qolganlarında g'oilaga niq zo'r e'tibor etarga deb qoldirdi. Peygamberimiz hatto so'nggi o'zining xutbasida da esigizda bo'lsa, hojda ul so'nggi xutbasini o'qidi, ham onda aytdi, g'oilaga e'tiborli bo'ling'iz dedi. Bolalarga qarata nindi marhamatligi qarag'iz ali onun. Ul onu da bizga o'rgatdi alhamdulillah. Bolalarga qarata ularni ubu, ularga yaxshi munosabatda bo'lu, mulayim etib ular bilan bolalar bilan siylashu, ularga marhamatli bo'lu.
Сахабалар гаҗәпләнә торган булганнар. Бер бәдәви хәтта әйткән, минем бар дигән 10 улым, әмма ләкин мин аларның берсен дә үпкәнем юк ди маңгайларыннан. Шул вакытта пәйгамбәребез әйтте, ул синдә булмагачтын, мин инде берәйбер дә эшли алмыйм диде. Мәрхәмәтлегең булмагачтын дип әйтә. Шуңа күрә моны безгә өйрәтте пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Карагыз әле. Булсын ул олыларга хөрмәт, әти-әниләргә, әби-бабайларга, олы яшьтәгеләргә, хәтта аларның холыклары начар булса да, ул аларга яхшы мөнәсәбәттә булырга безне сезнең белән өйрәтте. Ә чирлеләргә, чирле кешеләргә кемнәр чирләп яталар? Элек гаиләдә берәрсе чирләп җибәрсә, ул бит бер файда да китерә алмый, яклый алмый, өйдәге эшләрне эшли алмый һәм аңа шундый начар мөнәсәбәттә булалар. Ә пәйгамбәребез әйтте киресенчә, чирле кешенең хәлен белсәгез, аны карасагыз, сез олуг әҗер-савапка ия булырсыз дип әйтте. Кемдә кем чирле кешене карый икән, аның янында утыра икән, ул әйтерсең лә җәннәт бакчаларында дип пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтеп калдырды. Шуңа күрә җәмәгать бу бик нык гаҗәеп. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямга без шуңа күрә салаватлар әйтәбез. Без аны олылыйбыз. Biz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemne örnek itip әйтәбез һәм инде менә шуңа күрә салаватларны ошбу айда онытырга ярамый. Күбрәк салаватларны әйтергә Пeygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemгә. Икенчесе, нәрсә без сезнең белән эшли алабыз, ул җәмәгать Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemнең тормышын өйрәнү. Сира китапларын уку, аның биографиясын. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям тегенди, яисә мондай очракларда нәрсә эшләде микән? Шуңа күрә менә шушы әйберләргә игътибарлы булырга кирәк. Кемнәрнең укыганнары бар, сезнең дә игътибарга алганыгыз бардыр. Ул Аллаһы Тәгалә пәйгамбәрне Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллямны җибәрде шушы дөньяга, һәм ул бит безнең Раббыбыз, ул тәрбияләүче. Ул Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллямны аны сынады төрле әйберләр белән, төрле сынаулар белән. Бүтән яклап дип әйтик. Дошманнар белән дә, якыннар белән дә, дуслар белән дә, гаилә белән, балалар белән, байлык белән, фақирлек белән, ризык булмау белән, сәламәтлек белән, икенче әйберләр белән Аллаһ Тәгалә аны пәйгамбәрне сынады. Һәм нәрсәсе кызык, менә шунда без пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям тормышын өйрәнеп, укып, без сезнең белән карый алабыз. Каралы, миндә бит менә шушындый вакыйга бара, менә шушындый сынау миндә бара. Мин монда нишлим микән дигәндә, без менә карый алабыз аның тормышыннан. Ул нәрсә эшләгән? Ул нәрсә дип әйткән? Үзенең нинди тойгылары булган? Һәм әлхәмдүлилләһ, Раббыбыз Аллаһ Тәгалә ярдәм итте. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямның тормышындагы булган вакыйгаларны менә шушылай китапка язып калдырырга әлхәмдүлилләһ. Шуңа күрә җәмәгать, без сезнең белән өйрәник. Менә шушындый мүбәрәк айларда, Мәүлид айында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямның тормышын тагын да ныграк өйрәник. Нәрсәсе бит кызык? Менә әгәр дә без сезнең белән укыдык икән китапны bir ел элеккә бит, һәм бүген аны мәсәлән укысак, берникадәр вакыт үткәннән соң без аны укысак, без анда таба башлыйбыз икенче әйберләрне, икенче күзлек белән карыйбыз. Чөнки дөньяда вакыйгалар үзгәрә, үзебез дә үзгәреп барабыз, яшьләребез бара, балаларыбыз барлыкка килә, һәм пәйгамбәребезнең тормышын укыганда, саллаллаһу алейхи ва саллямның, без аны икенче төрле карый башлыйбыз. Бу менә җәмәгать икенчесе булып тора. Өченчесен әйтергә кирәк шуны, җәмәгать без Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям турында балаларыбызга сөйлик. Аныкларыбызга, кызларыбызга, улларыбызга сөйлик аның нинди икәнен. Без бит әлхәмдүлилләһ менә сезнең белән күбебез, бит татарлар, яисә икенче милләттән безне әби-бабайларыбыз сөйлиләр иде, әбинең исегездәдер бит. Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллямның тормышын сөйлиләр иде безгә. Алар сөйлиләр иде безгә йоклар алдыннан. Әмма ләкин ул безнең исебездә калды. Аның көчле булуы турында, сабырлыгы турында, ярдәмчел булуы турында. Шуңа күрә җәмәгать менә балаларны да без сезнең белән онытмыйк. Ислам дине буенча, ислам дине турында сөйләп менә шушлай. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямның тормышы турында сөйләп, вакыйгаларны кыска гына сөйләп, иншааллах, без сезнең белән балаларыбыз да, үзебез дә, балаларыбыз да, оныкларыбыз да иншааллах яхшы якка гына
үзгәрәчәкбез. Һәм инде әлбәттә әйтергә кирәк шуны, моны 4-нчесенә кертик җәмәгать, ул үрнәк алу. Менә кайбер кешеләр бүгенге көндә уйлыйлар, Ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулюх дип әйткәчтен, мин шәһадәт китерәмен Мөхәммәд Аллаһның кылы һәм аның илчесе дип әйткәчтен, шул җиткән дип уйлыйлар. Әмма ләкин җәмәгать ул сүзләрне әйтү, менә Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы һичбер нинди зат юк дип шәһадәт китерәбез бит. Димәк, без Аллаһ теләгә генә гыйбадәт кылабыз. Без Аллаһ теләдән генә сорыйбыз, без аңа гына ялварабыз, аңа гына гыйбадәт кылабыз. Әмма ләкин җәмәгать менә икенчесен дә әйткәчтен, без Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва салламнан үрнәк алырга, тырышырга сезнең белән тиешбез. Күбрәк аятларны укырга, күбрәк хадис шәрифләрне укырга пәйгамбәребезнең һәм аның сөннәтен ул да булса өйрәнү, гаиләләребезгә, бала оныкларыбызга иншаалла кертү. Менә бөтен әйберләрендә, теге ашаганда, хәтта йоклаганда, кешеләр белән ничек булырга, шушы йокыга ничек китәргә, кешеләр белән аралашканда, күршегә карата нинди булырга, әти-әниләребезгә нинди булырга, бала оныкларыбызга һәм башкаларга менә шушлай ислам дине буенча пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям ничек өйрәтте, менә шушлай итеп өйрәнгәндә үзебез, шушлай итеп эшләгәндә безнең җәмәгать гаиләләребездә, тормышларыбызда булачак бәрәкәт кенә. Шуңа күрә җәмәгать, без сезнең белән битараф булмыйк. Коръәни Кәримдә Раббыбыз Аллаһы Тәгалә әйтә: "Кул ин кунтум тухиббуналлаһ фаттабиуни юхбибукумуллаһ." Бу аятта әйтелә: "Эй Мөхәммәд, әйтти, әгәр дә сез яратасыз икән Аллаһны, юхбибукумуллаһ, фаттабиуни, минем артымнан иярегез" дип әйтти аларга, эй Мөхәммәд, һәм Аллаһы Тәгалә сезне дә яратыр дип әйтелә. Карагыз әле, без сезнең белән Аллаһ Тәгаләне яратабыз. Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва салламның пәйгамбәр, расул икәненә ул да булса дәлилләр бик нык күп. Аның булсын ул аркасында хатамун набиин, шундый мөхөр булуы, аның соңгы пәйгамбәр икәненә, бу да шулай ук дәлил булып тора. Илаһи китапларда, Коръәнгә хәтле шулай ук язылган булган, киләчәк Мөхәммәд дигән пәйгамбәр дип әйтелгән булган шулай ук саллаллаһу алейхи ва саллям аның турында әйтелә. Шуңа күрә җәмәгать менә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямга иярү, аның сөннәтендә ул ничек итеп яшәгән, шулай итеп яшәргә тырышсак, Аллаһ Тәгалә безгә иншаалла хәерле, бәрәкәтле тормышлар насыйп итәчәк. Монда иң кызыгы бар шушы аятта. Юхбибукумуллаһ. Аллаһ Тәгалә сезне яратыр дип әйтелә. Карагыз әле. Аны Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллямны җибәргән Аллаһы Тәгалә, безнең Раббыбыз. Ул аңа биргән илаһи китап, карагыз әле бит. Ул вакытта гарәпләр шигырьләр укый торган булганнар. Шундый вакыт булган. Һәм Аллаһ Тәгалә юкка гына мөгъҗиза буларак Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллямга ул да булса Коръәни Кәримне иңдерде. Һәм безгә менә барча булган мөэмин мусламаннарга. Шуңа күрә инде Коръәни Кәрим ул мөгъҗизави китап. Менә шушлай итеп җәмәгать, без әгәр дә Мөхәммәд пәйгамбәрнең артыннан иярсәк, безгә иншалла без булачакбыз Аллаһ Тәгаләнең яраткан кулларыннан. Аллаһ Тәгалә безне яратачак, карагыз әле. Шуңа күрә битараф булырга ярамый. Һәм без монда тел белән генә түгел, гамәлләребез белән күрсәтергә тиешбез пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямның сөннәтенә иярү буенча. Шуңа күрә пәйгамбәребез, әйтик мәсәлән, булай эшләгез дигән бит ашаганда, киенү буенча, йоклау буенча, гыйбадәт буенча, менә үзебезчә без кылмыйбыз гыйбадәтне, кылабыз. Шулай ничек безгә аны әйтте пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм бик әһәмиятлесе, Аллаһ Тәгалә ул кешене яратачак, карагыз әле. Аллаһ Тәгалә берәр кешене яратса, бу әйтелә хадис шәрифтә, ул әйтә икән үзенең фәрештәләренә, шул ук Җибраил алейхиссәламгә: "Мин шундый кешене яратам, сез дә аны яратыгыз" дип. Һәм ул фәрештәләр шулай ук әйтәләр икенче фәрештәләргә, Җибраил алейхиссәламда, күктәге, җирдә безнең бар фәрештәләр, дөрестлектә шундый кешене ярата Аллаһы Тәгалә, сез дә аны яратыгыз дип. Һәм күктәге дә, җирдәге дә фәрештәләр ул кешене ярата башлыйлар җәмәгать. Шуңа күрә җәмәгать, без сезнең белән омтылыйк, без сезнең белән тырышыйк менә. Күбесе хәзер үрнәк алалар
икенче ниндидер шәхесләрдән, икенче ниндидер кешеләрдән, ләкин инде җәмәгать без алай итеп адашырга мөмкинбез. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям сөннәте, аның әйткән сүзләре бүгенге көндә безгә бик нык ярдәм итә. Хәтта менә карагыз, ул әйтеп калдырган, йокларга ятканда ятыгыз уң ягыгызга. Һәм йоклаганда аякларыгызны әз генә күтәреп куегыз дигән. Теге бала чакта йоклаган кебек. Һәм Пәйгамбәребез әйтте, бу иң хәерле йокы диде. Аятул Курси укып, шулай ятыгыз диде. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, һәм үзе дә берәрсен күрсә, корсагында, эчендә ятканның, ул да булса эченә капланып, Пәйгамбәребез ул кешене уята торган булган, һәм әйтә торган булган, борылып ят дип карагыз әле. Бүгенге көндә врачлар, табиблар әйтәләр, нәкъ шулай ук йоклаганда ятыгыз, менә шушылай уң ягыгызга тезләрегезне күтәреп дип әйтәләр. Шуңа күрә җәмәгать корсакта яту, ул безнең менә позвоночникка бик нык зур зыян, зарар китерә. Карагыз әле, хәтта шушы әйберләрдә дә кызык бит менә уйлап караганда, субханалла, каян ул аларны белгән, каян ул аларны безгә сөйләгән, субханалла. Шуңа күрә инде без сезнең белән шушы әйберләрдә дә тырышыйк. Анырысын Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямның сөннәтендә бар шундый тагын бик кызыклы әйбер. Ул, минем фикеремчә, сезгә бүгенге көндә файдалы булыр. Бүгенге көндә бик нык күп ширләүче кешеләр, булсын ул төшенкелек белән, икенче әйберләр белән, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям үткәрә торган булган вакыт үз-үзе белән. Менә Пәйгамбәр булды ул 40 яшендә, 40 яшенә хәтле бара торган булган тау тишегенә. Һәм анда хәтта үзе белән ашый торган әйберләр дә алып барып, шунда фикерли торган булган. Шушы тау тишегенә кирип утырып, бер үзе генә дөнья турында, гамәлләре турында шундай уйлый торган һәм фикерли торган булган. Аннарысын Пәйгамбәр булгачтын 40 яшендә ул була Пәйгамбәр, Расул була. Ул шулай ук иендә намаз укый торган булган. Гаиша радиллаһу анха Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямның хәләл җифәте сөйли торган булган. Мин ята идем ди йокларга, һәм уянып китсәм, Пәйгамбәребез ди намаз укыйды ди. Киридән йоклап китә идем ди. Һәм төнне шулай берничә тапкыр уянып карый идем ди. Нишлим икән ул ди. Ул намаз укыйды ди. Карагыз әле. Төнне шулай итеп басып, ул тәһаҗҗүд, шушы төнге намазларны укый торган булган икән, карагыз әле. Субханалла. Үз-үзе белән Аллаһ Тәгаләгә ялварып, менә шулай вакыт үткәргән. Бүгенге көндә психологлар, икенче кешеләр, табиблар әйтәләр, шулай ук үз-үзегез белән вакыт үткәрегез. Телефонсыз анда, телевизорларны карамыйча, икенче әйберләрне ябып куеп, үзегезнең уй фикерләрегез белән диеп әйтәләр. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям җәмәгать безгә шушыңарда үрнәк булды. Һәм күңел тынычлыгын менә шушылай җәмәгать намазда, гыйбадәттә үзебез белән вакыт үткәреп, менә шушылай иншаалла аны табып була. Гайша анабыз шушы хадисны дәвам иткәндә әйтергә кирәк шуны. Ул аңардан сораган: "Я Расулалла, син бит мәгъсум, гынахлардан сакланган кеше. Син гынахларны кылмыйсың, гынахлардан Аллаһ Тәгалә сине саклый", дип әйткән. "Нигә син төнне буе намаз укыйсың?" дип сораган. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Ничек инде мин Аллаһы Тәгаләгә карата рәхмәтле булмыйм?" дип, карагыз әле. Субханалла. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям 40 яшенә хәтле ул үтә зур сынауларны, әле мин әйтәм, пәйгамбәр булганчыга хәтле менә. Әти-әнисе вафат булуы, әтисен ул күрми дә, әнисе вафат була, аңа 4 яшь булганда, анарысын бабасы үлеп китә, Абдул-Мутталиб, анарысын агасы Абу Талиб, ансы үлеп китә, хәләл җифете, аңа һәр вакыт ярдәм иткән, таяныч булган, ул да вафат булып китә җәмәгать. Һәм менә шулай итеп, ул 40 яшьтән соң Хадиша радиллаһу анха хәләл җифете аның вафат була. Анарысында аңа килә төрле сынаулар, малайлары вафат була торган була. Һәм инде Аллаһ Тәгалә аны нык итеп сыный. Менә һәрбер олуг шәхеснең тормышында була шушындый сынаулар. Бу да безне нәрсәгә өйрәтә дигәндә, әгәр дә сезнең тормышыгызда сынаулар икән, бара, димәк сез дөрес юл белән барасыз. Карагыз әле. Пәйгамбәребезне дә бит саллаллаһу алейхи ва саллямны Аллаһ Тәгалә сынады. Һәм шундый бер танылган бер шәхес, хәзер инде исеме
исемдә юк, ул шундый бер кызыклы нәтиҗәгә килде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең башта Коръән укыган, аннан аның тормышын укыган. Менә шушлай әти-әнисе вафат булуы турында, ние, бабасы, агасы, аны менә Таиф шәһәреннән ташлар ыргытып кууы турында, менә шушы барысында укыганда, аңа бөтенсе каршы килүе, бит кешеләрдән хәтта сорый торган булганнар. Сез менә яратмыйсыз Мөхәммәдне саллаллаһу алейһи ва сәлләмне. Нәрсәгә ул чакыра дип әйтә торган булганнар. Ул чакыра Аллаһ теләгә гыйбадәт кылырга гына, мохтаҗларга ярдәм итәргә, әти-әниләрне хөрмәт итәргә, туганлык җипләрен үзмәскә дип әйтә торган булганнар. Һәм шул вакытта кемнәр теге аны күрмәгәннәр, сорый торган булганнар. Бәйнәрсә эшләпсез аңа каршы. Бәйнәрсә эшләпсез аны шулай итеп гаеплисез, бит кемдер әйтә торган була, ул шагыйрь генә, яисә ул мәҗнүн дип Аллаһ Тәгалә сакласын. Нигә сез алай дип әйтәсез дип сорый торган булганнар. Әмма ләкин инде бу барысы да шайтанның вәсвәсәсе, бит чыннан да әгәр дә кеше изге юлга баса икән, бит аның турында начар сөйли башлыйлар. Намазга бастың икән, дусларыңны ташладың икән, кемнәр белән гынах кылып йөри идең, Алла сакласын, анда инде менә бәйләнә башлыйлар һәм бу шайтанның вәсвәсәсе. Шуңа күрә җәмәгать, шушы галим, шушы сүзләрне укыгачтын, шушы шәхес укыгачтын да ул нәрсә дип әйтә? Бу кешене дә һичшиксез тәрбияләде Аллаһ Тәгалә. Менә шушы сынаулар белән. Менә ул укып чыга да аны бик нык гаҗәпләнә. Берчән гаҗәпләнә аның түзүенә, сабырлыгына, түзә ул Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм сабыр итә, чөнки ул сизә элемтәне Аллаһ Тәгалә белән. Һәм әйтәм, бу кешене дә һичшиксез тәрбияләүче Аллаһ Тәгалә. Бу галәмнең Раббысы, идара итүчесе бу кешене тәрбияли. Һәм тәрбияли ул аны ни өчен ди? Бу дөнья белән бәйләнмәс өчен. Карагыз әле. Мөхәммәд пәйгамбәрнең туганнарын иртә алып китә бит, ул аларның кайберсен күрми дә, авырлыклар кичерә, дөньяга бәйләнмәү турында, һәм башкалары менә малайлары иртә китү, бәлагать яшенә ирешмичә китүе турында шуларны укып, шулай дип әйтә. Шуңа күрә җәмәгать моннан шундый бер үрнәктә алырга була. Әгәр дә сездә дә үтә икән сынаулар, белегез, Аллаһ Тәгалә сезне тәрбияли. Бу вакытта сабыр булырга кирәк. Һәм Аллаһ Тәгаләгә ялварырга кирәк. Шуңа күрә җәмәгать Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең тормышы ул бик нык зур үрнәк безгә булып тора. Иншалла без сезнең белән бу айларда Мәүлид ае турында, Мөхәммәд пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм турында иншалла күбрәк сөйләрбез. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.